Республикабызның Тәтеш районы балыкка бай икәне барыбызга да мәгълүм. Җәен, кырбан балыклары биргә килүче кунаклар айрыша яратып ашыйлар. Ә Тәтеш ухасы бистәнең брендына әверелгән. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан Тәтешкә барып, балыкны камырга төреп пешерү усулы белән танышып кайткан иде. Әлеге рецептны сезгә дә тәкъдим итәбез. Иртәгә булачак иске яңа ел табынына тәмле бер ризык булсын. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Тәтеш рецептларын дәвам итәбез. Хәтерегездә булса, узган юлы балык котлеты пешергән идек. Ә бу юлы яңа ризык тәкъдим итәбез, ул да балыктан булачак. Әлеге рецептны безгә Саша өйрәтәчәк. Исәнме, Саша? Исәнмесез, здравствуйте. Бүгенге ризык ничек дип атала һәм ул рецепт ничек әзерләнә, Саша? Син безгә шуларны аңлатып бир инде. А сегодня мы будем готовить такое тетюшское блюдо, как рыбники. Әлеге рецептның ингредиентлары дип әйтик инде бардыр, Саша. Ул нәрсәләр кирәк була ул балык белән бергә пешерергә һәм рецептның гомумән без сыйфатламасын аңлат әле. Ну, во-первых, это сом, тесто бездрожжевое, шампиньоны, лук. Приготовим начинку, приготовим тесто и потом уже сформируем готовое блюдо. Естественно, поставим уже его в печь. Саша, мин дә сиңа ярдәм итә алам. Нәрсә эшлим? Ну, для начала нужно порезать лук кубиками. Ярар, моны булдырам инде мин. Потом мы порежем сама кубиками, шампиньоны кубиками. Все это дело обжарим на сковородке, и наша начинка будет готова. Потом уже будем формировать тесто. Ярар, башладык эшне алайса. Тамашачыларны таныштырып китим әле. Саша ул бер үк вакытта шушы музейның мөдире дә. Шулай бит, Саша? Менә музейга туристлар күп киләме? Сез аларга балык ризыклары әзерлисезме? Да, конечно, туристов приезжает очень много. До 100 теплоходов ежегодно принимаем, автобусные группы. То есть поток туристов возрастает с каждым днем. Нинди балык ризыклары әзерлисез? Из рыбы готовим разные блюда. Это и уха по-тетюшски, это и рыбники, которые мы сегодня с вами будем делать. Это и копченая рыба, то есть горячего копчения. Здесь прям коптим. Здесь варим уху. То есть по старинным рецептам. Туристлар арасында төрле кешеләр була. Аларның иң яраткан ризыклары, иң яраткан, менә яратып ашаган балык ризыгы нинди? Ну, самое популярное, наверное, блюдо, которым угощаем практически всех, это рыбодворские заедки. Да? Что такое заедки? Это простой десерт, который люди пробуют с чаем, когда мы им ставим чай из самовара. То есть такие блюда, которые не требуют много и затратных моментов, да, ну и чтобы людям было приятно ощутить, что их встречают, что их угощают. То есть привлекаем туристов с разных сторон. Также и лещ запеченный, также и копченый лещ. То есть все это дегустация, дегустируется, пробуется, очень людям нравится, просят добавки, но, к сожалению, порционно коптилочка только у нас на 6 ребешек, да, а туристов бывает очень много. Туристлар арасында менә танылган, күренекле кешеләр килгәне бармы? Кемнәр бар? Бар, и Гальцев приезжал, и Хапасала, вот мы видим, можем здесь посмотреть на фотографиях, да, то есть их приезды, все они пробовали, также пытались приготовить блюда, и уху, и рыбу коптили. Очень были всем довольны, очень было интересно. Мастер-классы проводили, делали снасти, удочки вместе с ними для того, чтобы поймать рыбу. Тәтештәге бик кунакчыл ягы инде ул, Саша, менә сездә кунаклар килсә дип әйтик инде, туристлар килсә, шәһәрдә кайларга барырга була, нинди күңел ачу чаралары бар, шундый күренекле җирләр дип әйтик инде. Ну, конечно, Тетюши город со своей богатой историей. Это и знаменитый тетюшский стенд, один из мощнейших в республике, да и даже в России. Сделано очень много площадок, на которых проходят крупные соревнования. Это и краеведческий музей,
Ну а как же без Долгой Поляны, усадьбы Молоствовых? Город с каждым разом все украшается, то есть новые объекты формируются. Это благоустройство нашего центрального пруда, то есть очень много делают такое место для того, чтобы люди отдыхали, всеми семьями приходили. Вот. Парк обновляется очень сильно тоже, да, поставили очень много площадок, интерактивные площадки. Это и в шахматы можно поиграть, да, в большие и так далее, с детьми прийти, хорошо провести время. Ну и, конечно же, новая изюминка привлечения туризма – это вот музей рыболовства, в котором мы сейчас с вами и находимся. Әле менә бер генә ел булуга карамастан, хөрмәтле тамашачылар, әлеге музейга биргә туристлар саны инде 50 меңнән артык дип әйтәләр ел сайын. Киләчәктә дә әле бу сан артыр. Саша белән бик каты гына эшләдек инде без монда турадык бөтен нәрсәне, хәзер нәрсә эшлибез? Сейчас мы берем сковородку, наливаем масло, ну, 2 столовые ложки примерно. Кыргыз майыдыр инде, ага. Выкладываем сама. Выкладываем лук, шампиньоны. Мин дә бер ярдәм итә. Ну, заодно и солим. Конечно же, так ведь. Посолили все это дело. Берез генә бурычта салабыз айны. И перец. Немножко, естественно, перчику, да. И ставим на нашу печку. А теперь мы переходим к нашему тесту. Тесто можно сделать бездрожжевое, да, слоеное. Но также можно купить в простом магазине. Берем, раскатываем в одном направлении, катаем, да, чтобы оно у нас вот так вот разошлось. Переворачиваем. Тесто готово. Теперь нарезаем его на порционные кусочки для того, чтобы завернуть нашу начинку. Безнең рецепт камырга төрелгән балык дип атала. Шуңа күрә менә без шушындый кичкенә киселгән камырлар ясыйбыз. Аның иченә инде балык куела. Можно и подрезать края, конечно, чтобы было красивее, эстетичнее, да, можно и так сказать. Все, вот они у нас готовы. Сейчас ждем, пока начинка приготовится, и будем закладывать нашу начинку. Хөрмәтле тамашачылар, безнең инде эшлек әзер. Аның исен инде сез туясыздыр. Саша да туяны хәрәкәтләр күрсәтә. Хәзер әлеге камыр ишенә бу ишлекне салабыз. Шулай бит, Саша? Әйдә, мин сиңа ярдәм итимме? Үзеңме? Ну, а сейчас мы берем нашу начинку порционно и закладываем в каждый наш такой вот кармашек, да, и сворачиваем его уже кармашком. Камырлар кисә шикеллек ясалган, ягъни шулай дип әйтергә тели инде Саша. Һәм менә аны төрле яклап тоташтырабыз, шулаймы? Шулай. Вот таким образом получаются вот такие вот красивые рыбники. Саша, мин дә сиңа ярдәм итәсем килә, бик матур шундай ясап куйдың балыкны. Мин дә ярдәм итимме? Обязательно, обязательно. Еще немножко. Менә шулай төрле яклап тоташтырырга кирәк дип аңладым инде мин аны. Манты ясагандагы шикеллек. Сезнең музейда югай бер юк инде, монда һәр нәрсә балыкны хәтерләтә, һәр бизәк балыкка ошатып ясалган. Киләчәктә нәрсәләр эшләргә җыенасыз? Нинди бәлки бәйгеләр оештырганмы шушында туристлар белән, әле гомумән тәтеш күләмендә нәрсәләр оештырыла? Усадьба Долгая Поляна тоже очень сильно обновляется, появится новый каретный двор, это и сцена большая, да, это большая веранда, флигель и так далее. Все вот в таком вот духе. Ну, а сейчас мы помещаем наши рыбники в печь. Сейчас будем пробовать.
Әлеге ризыкка карагач авыз сулары килә. Саша әйдә тизрәк калып карый инде. Бисмилlah. Ай, горячие. Бик тәмле карап торышка ит пәрәмәче кебек инде, ләкин аның эчендә балык һәм ул камырга төрелгән балык дип атала. Тәтешлеләр бик яратып ашый. Миңа да бик ошады, бик тәмле. Как вкус. Бик тәмле затлы ризык. Сезгә дә тәкъдим итәм. Блюду удалось. Всего в меру. Соли, перца, грибочки прожарились, сом тоже. Вот такое простое, в принципе, но очень вкусное блюдо. Шушындай тәмле ризык, камырга төрелгән балык рецепты өйрәткәне өчен Саша, сиңа бик зур рәхмәт. Бик тәмле булды. Тамашачыларга да әлеге рецептны кулланып пешереп карарга тәкъдим итәбез. Киләчәктә дә очрашырга язсын, Саша. И вам большое спасибо. А я, в свою очередь, приглашаю всех к нам в гости, тетюш.